фамилию, не закрываем фотографию, проходим через металлорамку. Чыгарылыш сыйныф укучыларының әтиәниләре махсус җиһаз аша узып Зәйнең 6-нчы мәктәбенә бердәм дәүләт имтиханын тапшырырга килгәннәр. Исемлектән кабат тикшереп, бар тик паспорт һәм ручка белән генә алар имтихан тапшыру бүлмәсенә узалар. Парта артына утырып, математика фәненнән биремнәрне шишәдә башлыйлар. Имтихан өчен якынча 1 сәгать вакыт бирелгән. Основной целью данной акции является ознакомление родительской общественности с процедурой прохождения предэкзаменационного контроля, самого экзамена, ознакомление с заполнением бланков, примерными заданиями. И надо сказать, что единый государственный экзамен – это не повод для паники, а повод хорошо подготовиться. Также целью акции является снятие психологического напряжения. Если родители будут знакомы с самой процедурой, им легче будет донести до своих выпускников суть того, что экзамен, в принципе, возможно его сдать, и не так он страшен. Сынаулардан әтиләр дә куркып калмаган. Расил Әгләмовның кызы чыгарылыш сыйныф укучысы. Тиздән аңа бердәм дәүләт имтиханын тапшырасы. Шуңа күрә әти кеше баласын алдан ни көткәнен белергә теләп, башта моны үзе эшләп карарга уйлаган. Кызыбыз Әгләмова Миләүшә бу елны, Алла бирсә, чыгарылыш классында укый һәм чыгарылыш имтиханнарын бирергә җыена. Әлбәттә, без аның өчен бик борчылабыз һәм аның психологик кичерешләрен белү өчен үзебезгә дә имтиханны биреп карау бик мөһим. Ата-аналар өчен бердәм дәүләт имтиханы акциясын Мәгариф һәм фән өлкәсенең федераль хезмәте оештыра. Ул 6-нчы тапкыр үткәрелә. Адилә Борханова, Ангелина Санникова, Зәй хәбәрләре.